MTV. Барыгызга да кайнар сәламнәр дуслар. Татмос ТВда телеканалының төп хит парады музыкаль биеклек. Аны гадәттәгечә мин Рамил Нуриев алып барам. Фри бәрәңгесе, бургерлар, пицца. Фастфудның зарарлы икән яхшы белсәк тә, күбебез аны яратып ашыйм. Ә биеклеккә омтылучы җырчыларыбыз ничек икән? Алар фастфуд еш ашыймы? Беренче тапкыр кайда ашап караганнар? Алар өчен ризыкның тәмле булуы яисә файдалы булуы мөһимрәкме? Барлык сорауларга җавапны алдагы 1 сәгать дәвамында белербез. Музыкаль биеклекне башлыйбыз. Традицион рәвештә хит парадыбыздагы бер җырчы белән сау булашабыз. Кызганыч, ләкин моны кагыйдәләр таләп итә. Бүген без хит парад кысаларында Айдар Галимовның Йөрәк яшь клибын соңгы тапкыр карыйбыз. Айдар әфәндегә уңышлар телибез һәм музыкаль биеклектә кабат көтеп калабыз. Гомер вакыт куа да куа, искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма, яшибез әле тынмагына. Китә көннәр килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Хит парадыбыздан эстраданың бер асыл егете китсә, икенчесе килә. Каршы алыгыз, дуслар. Бүгенге премьера Илдар Әхмәтовтан. Син дигәндә әзер барысына, алларына басып күзеңә кара. Яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Синең өчен назлар ташый җанда, менеп китәм биек үрләргә. Гомер буе сине яратырга, сүз бирәмен шашып сөяргә. Барлап барыйк гомер елгасында, йөзгән кебек булыйк кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Canım sine bikte, süyü dingin
ikimiz yüreklerde birge kuşuldular. Balkıp dura bizning yüzümüz, parlap barib gönül yılgasında yüzügen kibik bul ikimede. Mehabetten dehit taşıp dursun, ömür gözü bizge jitse de. Parlap barib ömür yılgasında yüzügen kibik bul ikimede. Mehabetten dehit taşıp dursun, ömür gözü bizge jitse de. Mehabetten dehit taşıp dursun, ömür gözü bizge jitse de. Ömür gözü bizge jitse de. Эльмира Нагимова фастфудны еш ашамыйм. Җырчы беренче тапкыр аны Казанга студент булып килгәч ашап караган. Яшь барган саен ризыкның зыяны турында күбрәк уйланасын. Хәзер балалар булгач күбрәк натураль продуктларга өстенлек бирәбез. Бездә бар әйбер авылныкы дип сөйләде Эльмира. Җырчының Мәткәйнең бәләкәй кызы клибы бу атнада бераз гына аска төште. Сүз уңайыннан әлеге клипны TMTV Production'ның иҗат төркеме төшергән. TMTV Production берничә ел Татарстанда клиплар төшерү буенча алдынгылар рәтендә. Сезгә дә сыйфатлы музыкаль клип кирәк булса, TMTV Production сезнең хыялыгызны чынга ашырыр. Хәтеремдә иркә сабый чагым, көчлеңнәреңне кочуым, синнән яклау эзләп килгәннәрем, бар дөньяга чыкса ачуым, бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Син үзеңдә сабый күңелле бит, чәчләреңә шаллар керсә дә, балам диеп татлы күчтән әшең, йөртәсеңме һаман кесәңдә. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый, әткәем синең бәләкәй кызың. Сүзле син, тик карашың җитә,
сөйләргә синең кызың зур тормышта хәзер инде насыйп уны сөяргә бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әтекәем синең бәләкәй кызың бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әтекәем синең бәләкәй кызың әтекәем синең бәләкәй кызың Айгөл Рәхимова соңгы арада модага кирип киткән дөрес туклануда. Тик кайвакыт җырчы фастфудның усал көчләренә бирешә һәм дөрес туклануы турында онытып тора. Зыянлы һәм бик күп калориялы икәнен белсәм дә, үзем белән берни эшли алмыйм. Бик тәмле бит дип елмайды Айгөл. Җырчы син янымда булганда җыры белән акрын гына биеклеккә үрмәли. Җырны бергәләп тыңлыйк. Сөю белән алып килдең күңелгә язлар Кал йөрәгемдә сиңа урын бар Кал минем янымда сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда син янымда булганда Килеп кердең икән, ләкин китәр юллар тар Кал китмәскә дип биргән вәгъдәң бар Кал минем янымда сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда син янымда булганда Кал минем янымда сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда син янымда булганда Нигә кирәк мәхәббәттә сөюсез назлар Кал сөюләрең ихлас булса Кал минем янымда сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда син янымда булганда Кал минем янымда сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда син
Ризыкның файдасы зыяны турында еш уйланабыз. Фастфуд калорияларга бай булгач, аны артык ашамаска тырышабыз. Әмма икенче яктан, ашый алганда нигә әле ашамаска? Иң мөһиме сәламәтлек булсын дип сөйләде эстрадабызның йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинова. Җырчының «Мин сине сөйгәнмен күптәннән» клибы музыкаль биеклектә калуын дәвам итә. TMTV Production төшергән клип сезнең экраннарда. Күргән чакта сине тәүге тапкыр мин аңлаган идем барында. Сине көткән леген йөрәгемнең сыкрап янып типкән чагында. Мин сине һәр чак белә идем, төшләремдән икән күргән.
Лилия Хайруллина фастфудны атнага берничә тапкыр ашый. Сәбәбе җырчының режимы. Кайвакыт ашарга вакыт җитми, шуңа күрә фастфуд ашарга туры килә ди Лилия. Җырчы фастфудны ашаганда аның җыелган артык калорияларны ничек бетерәсен уйлый. Фастфуд ашаганнан соң 2 көнгә спортзалда ныгырак тырышырга туры килә ди Лилия Хайруллина. Җырчының ышандырма исемле композициясен бергәләп карыйк. Karangıda şölen yuka çığa Dumanlarda uygarın şu alla Kötmeyim deysen Bulanı birmeysen Ütkenlerge Yüre Koytmayım deysen Söyün Ütte Diyep ışandırma Işanasın Benim birdekini Kanatlarımı verip koyurma Şuna sebepler başımda Ölmeyi Işanasın da Kimi Işanasın da Işandırmasın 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 yazıldı Yağmur benden gözlerde yuvaldı Adımlarım koyulsuz gidesin Yılamışa dişeksin tüzesin Söyün ütte diyet ışandırma Işanasın benim birdekini Kanatlarımı verip koyurma Şuna sebepler başımda Ölmeyi Işanasın da Kimi Işanasın da Işandırmasın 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 Kimi Işanasın da Kimi Işanasın da Işandırmasın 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 Kilmi Işanasın da Kilmi Işanasın da Işandırmasın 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 Kilmi Işanasın da Kilmi Işanasın da Işandırmasın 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 Ризат Рамазанов фастфудны беренче тапкыр 9 класста Казанга конкурска килеш ашаган. Студент елларында Зинирә белән танышкач та Рамазановлар фастфудтан башка яшәмәгән. Хәзер исә җырлы гаилә фастфудны кызлары Айгизәгә кушылып кына ашый. Бөтен җирдә фастфудны зыянлы диләр.
шулай да тірлік үшін онысы да керектір инде. Бірінде фри бәрәңгісі де ауыл бәрәңгісін алыштыра алмайды деп сөйледі Риза. Бір пәп етіп үккеннен клибі білән Рамазановлар бүгін 5-ші орында. Тәмле шей һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыты як бер шулларыңны калдыр дисең киләсең Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа бары сине кирәк Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Ике йөрәк дип җырлаучы Мәскәү егетләре диджей Радик һәм Марат Сафин юлда еш йөрү сәбәпле фастфудны еш ашый. Җырчылар хәзерге тиз ритмлы тормыш өчен фастфуд бик уңайлы дигән фикердә. Һәр кешенең нәрсә ашыйсын үзенең сайларга хукукы бар. Әгәр кешегә фастфуд ошый икән, ашасын. Бу аның эше дип белдерде егетләр. Ә хәзер сүзне аларның үзенә бирик. Ике йөрәк клибы бу атнада 4-нче урында. Kaderli balam. Бар анай. Тәрәзәдән күзеңне алмыйсың бит анаем. Бар берсәк тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Бүгін бізде гірлеп туй бара Матур үстәләр кырылган дус туганнар җыела Бер-беренә серле күзләре Нурдай балкый йөзләре Күңелләрен җилкенедерә Әше сүзләре Үсимәсен пары мәңге бергә булсыннар Ике йөрәк, ике яр Икесе дә гашыклар Вәгъдә биреп балдар киеп Канатланып очтылар Ике йөрәк, ике яр Икесе дә гашыклар Вәгъдә биреп балдар
Грузинка барайын. Çıkkan edem bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгатуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Күстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Хәмдүнә Тимергалиев хит парадыбызга узган атнада гына кушылса да, бу атнада инде ул мактаулы 3нче урында. Татар эстрадасының легендасы фастфудка битараф карый. Минем өчен андый ризык булдымы, юкмы? Үзем яратмагач, алар белән кызыксынмыйм. Идә пешкән ризыкка җитәме соң дип сөйләде Хәмдүнә ханым. Без исә җырчыны 3нче урыны белән котлыйбыз һәм аңа киләсе атнада да сынатмавын теләп калабыз. Düşüme giresin tağlarda, hıyanet başısı canlarda. Kaptadın saksıyı, hislerin işledin, sirkem işledin. Balballar nikili dağlarda, bir kim yok halimde bağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, nida var komiksin yarama. Geçtin bit bu süzlerim, nefretten yaş dolu gözlerim. İşerdi bilsine ömürge, yansam da kalsam da kömürge. Balballar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga.
algışımı Vakıdesin üzgenler kavuşmay Mıgitten sivilem yazmışlar Balbıllar nikılı tonlardan Bir kim yok halimni oğlarga Oynaqlap jil girdi varağın Nidawa tabimsin yaratma Nidawa tabimsin yaratma Филүс Кахиров фикеренчә, фастфуд белән эш иткәндә иң мөһиме аңа еләшмәскә. Бер ашый башласаң, күнегәсең. Бургерлар белән тукланып тору артист кеше өчен куркыныч. Фигура бозыла бит дип белдерде Филүс. Бу атнада җырчы хит парадыбызның мактаулы 2нче урынында. Котлыйбыз һәм сүзне сиңа бирәбез, Филүс. Nişledim son yüreğimle Seni yarata indi Yansa yana küysek ya Sindip janada indi Yaratasam da gümekte Yaratmışsın da gümük Koyşağında hislerimden Yürüsün kebek gülük Gurur bularımın kebekte Yalınmasmın da kebek Şul qarашыңны Bulmay şul күрмей түзеп Яратасам да кебекте Яратмыйсың да кебек Кайшағында hislerimden Yürüsün kebek gülük Şul qarашың Akılımdan yazdıra Yalındırıp yürüleri Yüreğimni yandıra
хит парадыбызда TMTV Production төшергән 7 юл чатында клибы белән катнашучы Рөстәм Асаев фастфудны ашаса да аның фанаты түгел. Фастфуд гастрольләрдә вакытта, аэропортларда, чит илләрдә ашала. Зыяны юк түгелдер, чөнки күп җирдә ашамаска кушалар. Фастфудны аеруча балалар ярата, әмма мин бераз шикләргә тырышам дип сөйләде әти статусына ия җырчы Рөстәм Асаев. Бүген Рөстәм әфәнде хит парадыбызның абсолют лидеры. Карыйбыз һәм котлыйбыз. Қалдым мен 7 юл шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым 7 қат янында 7 ят, саласың сен мені ялқыныға. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 юл 7 қат 7 ят, барында yok ise аңлар шақ. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шақ. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймады. Şatında bir üzüm, sözüme yalganmay hiç sözüm. Yaratmayım, ötті deyip kabatlayım, ya Xuday canıma bir tözüm. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen mila 7 yat, azgına akılım juymadım. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen mila 7 yat, azgına akılım juymadım. 7 yıl 7 qat sen mila 7 yat, azgına akılım juymadım. Azgına akılım juymadım. Ya Xuday, canıma bir tüzüm. Менә шулай дуслар, күргәнебезчә артистларның фастфудка карашы төрле. Ләкин фастфудка карашлары төрле булса да, аларның максаты бер – иҗат итү. Ә безнең максат шул иҗатны сезгә җиткерү. Музыкаль биеклек хит парады бүгенгә ахырына якынлашты. Мин Ранил Нуриев сезнең белән бүгенгә саулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.